хөрмәтле телевизор караусылар. Башкорт дөньяһына рәхим итегез. Кала мәктәптәрендә милли көрәшкә игътибар бармы? Рәми Гарипов исемендәге 1-нче һанлы башкорт гимназияһыннан язма. Демографик көрсөктән сыгу юллары нимәлә? Галимдар һәм ямагат эшмәкәрләренең фикере. Кала мөхитендә милли мәдәниятте һаклап буламы? Магнитогорск калаһыннан әзерләнгән язма. Ырымбурлар, ут күршеләр. Өлкәнең Харыкташ районының башкорт авылдары тарихы. Алыс араларда якынайтып, Skype аша бәйләнештә Данияла яшәгән кардәшебез. Милли көрәш халык арасында популярлыгын югалтмай. Башкорт көрәшчеләре был спорт төренең халыксанлыгын башкорт милли көрәшенә генә хас алымнарда хаклау өчен тырыша. Өфе калаһының Рәми Гарипов исемендәге башкорт гимназияһында ла милли көрәш секциясе эшләй. Бұл секцияны бына инде 6-нчы ел Ялил Йосопов итәкләй. 8-нче класстан 11-нче класска тиклемге 50-гә якын бала шөгыльләнә. Уга тиклем кемдәрләр еңел атлетика белән шөгыльләнгән, кемдеңдер ата-агалары көрәшкән. Аннан 5 тапкыр көрәшәбез. Бер көн булай йөгереп уйнайбыз, бер көн көрәшәбез шулай. Көрәштә без физически отдыхать итәбез, ял итәбез. Ну, напсананы бар, ona барсын ковер керек. Мен келгенде мында ковер да юк. Шул көрәш киләмен табып уйдым бите. Митеп башлап алып киттем. Монда башым көрәшә кергән, көрәшә белгән егетләр юк. Мен 1 ел миңа бик авыр булды. Яшь көрәшчеләргә тренерлары Ялил Йосопов көрәш алымдары белән бер рәттән курку тойгыһын еңәргә өйрәтә. Нык көрәшсендәр, нык занимасындәр, шөгыльләндендәр, укуында ташламаган. Бездә бит иң алда уку бит инде. Уку белән бергә апарга тиешләр көрәштә иде. Еңелмәскә тиешләр минем талабым. Еңелмәскә тиешләр. Мин еңелеп йөрәмәгәнмен. Мен монда Жәлләгай күп нәмә өйрәтте. Монда приемдар и үзеңнең сопернигыңды еңергә тиешеңде. Көрәштә икәүләр кирәк инде, көсүң дә булһа, асылык та булһа, и техника булһа кешенең. Күрәк опытный кешеләр еңә инде. Көрәште үстерү буенча республикабызда максатлы дәүләт программаһы тормышка ашырыла. Милли көрәш мәктәп-ара спартакиадаларда төп ярыштарның береһе булырга тиеш түгелме дигән һорау белән мөрәҗәгать иттек көрәшчеләргә. Районныйлардан, спорт комитетлардан, министрлыклардан калабыз. Исул календарный планга кертәләр икән. Улар әйбәт развиваться итә. Если календарный планда булмай икән, допустим, мәктәпкә кирәкмәй бит инде. Улар бит инде. Алар күбрәк любой мәктәп тал, любой ниде. Улар бөтенләй тырышалар. Спартакиадага куелган видтар бар. Шуның өчен менә безнең милли көрәш, безнең националь республика, милли көрәш безнең бер вакытлы спартакиадан төшәргә тиеш түгел. Милли көрәш үтешкән районнарда мәктәп балалары, уның менән атаклы спортчылар Һабантуйдардагы сәмле көрәш аша таныша алһа, республикабызның күп кала мәктәпләрендә көрәште ата-бабаларның борынгы уены дип кенә беләләр. Ата-әсә күбрәк бит уйлай, милли көрәште ул как бит бер нәмәгә әйтмәйди. Шуның аркасында зур городта милли көрәште тренерларга оештыру авыррак. Чөнки һәрбер родитель бокска бирәм, кикбоксингга бирәм дип инде, или дзюдога бирәм дип инде. Янәсе үдерү сакларга тиеш бала дип. Ул шуны аңламай, безнең көрәштә, ул безнең көрәш гуманный көрәш бит инде. Шул физик подготовка булгас, безнең көрәшләр нык көрәште. Милли көрәш, милли мәктәпләрнең спорт тәрбиясендәге иң төп урынды алып тора торган төр дип уйлыйм. Чөнки милли көрәш ул спорт төре генә түгел бит ул. Ул менә безнең егетләрне, ир егетләр дип киләсәктә илде хаклаусы, үзенең гаиләһен хаклаусы һәм үзен дә хаклаусы иң зур урын алып тора дип уйлыйм милли көрәштә. Һәм шул вакытта бына егетләрдә рухи көч тәрбияләүдә, татылык тәрбияләүдә, шул вакытта батырлык тәрбияләүдә алмаштыргыһыз бер зур роль уйнаусы бер спорт төре дип карайм. Һәр баланың шәхси физик әзерлеген исәпкә алып корылган көндәлек күнекмәләр, яхшы техника, тәрбияләнүчеләргә карата атайдарса яхшы мөгалләмә үз һөҙөмтәләрен бирмәй калмай. Башкорт гимназияһы көрәшчеләрен республика турнирларында еш күрергә була. Тренер Ялил Йосопов 5 елдан артык вакыт исендә 4 Рәсәй чемпионы, 2-гә якын Рәсәй призеры әзерләгән. Улар арасында уның иң кесе улы Салават Йосопов та бар. Белгәр көчлеләр и матур да инде кыю. Югырга йөргән.
Улар не постоянно юырып, аяқтары ғына өксі олардың деп ойлаймын. Бедікілер қол мәнді эшлей, аяқ мәнді. Башында ойлата көрәшкәндә. Матта көрәшкәндә без противник булһак та, маттан сыккас без гел дус булып калырга тиешбез. Иңүләр менән без Жәл агай безнең тренерның үзебезнең мәктәптең данын күрәтә. Алар безгә нинди тәрбия биргән, безгә карап кешеләр уйлай бит. Республика рубрикаһы дәвам итә. Рәсәй 20 ел рәттән демографик көрсөк кисерә. Был мәсьәлә галимдәрне, җәмәгать эшмәкәрләрен, дин әһелләрен, хөкүмәт вәкилләрен борсый. Бар милләттәр өчен уртак бәләгә арналган төрле йылыштар, конференциялар, статистик тикшеренүләр узгарыла. Гыйльми хезмәттәр дөнья күрә. Әмма бүгенгәсә уны хәл итерлек анык кына тәкъдимдәр һәм алымдар юк. Тарих төпкеленә күҙ һалһаҡ, илебеҙ яҙмышында ҡанлы һуғыштар, сыуалыштар бик күп булған. Әммә был фажиғәләр халыҡты рухи төшөнкөлөккә килтермәгән. Киреһенсә, һәр һуғыш яу, тыуған төйәген яҡларлыҡ, һаҡларлыҡ батырҙар тыуҙырған. Хәҙер тормош яҡшы, юғары белемле, замана шарттарына яраҡлашҡан йәштәр күп. Ниңә һуң бөгөн улар башлы күҙле булып, балалар үҫтерергә ашыҡмай? Ауылда йәшәп, 4-5 балалы ғаиләләрҙе ҡараһаҡ, улар бер дә ярлы кәм булып йәшәмәй үҙҙәренең ауылдаштары араһында. Киреһенсә, алар тырышалар уҡырға, юғары белемгә ынталалар балалары. Балалар үҫә ниндәйҙер ошондай сәләмәт мөхиттә, эштә, анда хеҙмәт тәрбиәһе бар бит. Шул ваҡыт бер-береһен ҡарашып, улар үҫәләр, улар һалына башына, тимәк, бала күп булырға тейеш. Уларда Алла бирһә тип ышанырға килә, шул уҡ бер нисә баллы ата-әсә булырҙар тип. Күп кенә йәштәр ауылларҙан сығып китәләр һәм ошо ҡалаларҙа булып, бүтән кешеләр менән осрашып, әлбиттә, үҙебеҙҙең милләт халыҡтарын таба алмайҙар. Мында берәй нинди димләү тигән кампания ойошторғанда һәйбәт булыр. Беҙҙең элекке ваҡытта бит ауылдарҙа аулаҡ дигән әйбер улатырғайны. Икенсе балаға тәғәйенләнгән аҡсалаты сертификат та статистика мәғлүмәттәрен арттырманы тип әйтерлек. Шулай уҡ торлаҡ мәсьәләһен хәл итеүгә йүнәлтелгән программаларҙа тейешле һөҙөмтә бирмәй. Башҡорттар тураһында һүҙ алып барғанда, әлбиттә, бөтә тотош Россия халҡының демографик хәлен иҫәпкә алмайынса ла булмай. Башҡорт халҡының да һәм башҡа халыҡтарын да сығыу юлдарын, мин уйлайым, бер программа буйынса эҙләргә тейешбеҙ, бер рәүештә, бер үк юлдар булырға тейеш. Әммә шул ваҡытта уларҙың мәҙәниәттәрен, тарихи юлдарын, динен иҫәпкә алмайынса ла булмай. Әлегә көндә Рәсәйҙә тотош дәүләт кимәлендә демографик сәйәсәт тулы кимәлдә һәм тулы күләмдә алып барылмай тип әйтергә була. Ысынлап та, бәлки үткәнебеҙгә ҡайтып, халҡыбыҙҙың йолаларын фәһем алырғалыр. Башҡорттарҙа борондан димсе тигән вазифа булған. Ул буласаҡ кейәү менән кәләштең нәҫеленә, холоҡ-фиғеленә һәм тышҡы ҡиәфәтенә ҡарап, йәр һайлаған. Шул арҡалы генофонд ҡурсаланған, сәләмәт сабыйҙар тыуған. Күптәр димсе мәктәбен тергеҙеү яҡлы. Компьютерный базаға әгәр дә кертәк, егеттәрҙе, ҡыҙларҙы, алар осраттары өсөн ниндәйҙер аулаҡ тип әйтеүе исемен, аулаҡ тип әйтһәң дә була инде. Ниндәйҙер двориста концертлар ҡуйып, программалар ҡуйып, үҙебеҙҙең йолаларҙы иҫкә алып дигәндәй, егет һайлай икән, бер ҡыҙыҡайҙы саҡыра, шул саҡырыу ҡыяғыҙ менән килә, ҡыҙыҡай белмәй, кем аны саҡырған икәнен. Үҙенең номеры була. Ҡыҙҙар тоже шулай итеп саҡыра алалар. Шунда яҙылышыу ла мөмкин. Шунда бер-беренә осрашҡан ҡыҙ менән егеткә мөмкинселек эшкә урынлаштырыуы. Сөнки был бик зур мәсьәлә. Әгәр дә эше булмаһа, ер булмаһа, ҡайҙа барһындар? Наил Вәлиән улы Хәйруллин димселәр ойошмаһы эшмәкәрлегенең барлыҡ нескәлектәрен иҫәпкә алған. Эштең ҙур өлөшө башҡарылған. Хәҙер сират берҙәм команда туплау. Хатын-ҡыҙ һәр ваҡытта хатын-ҡыҙҙың ролен уйнарға тейеш. Ират ролен. Беҙҙең элекке йолаларҙы киренән ҡайтарыу. Ошо димләү тигән кампанияһы мин уйлармын, бына нисектер ныҡ теләүселәр, шуның кеүек активистар да бар, ул бөтәһе әҙербеҙ тийләр. Ниндәйҙер ошо программаны яҙып, ниндәйҙер бер знаменательгә килербеҙ тип уйлайбыҙ. Шуның кеүек компания бик кәрәк беҙҙең халыҡҡа. Халыҡ тәжрибәһенә таяныу милләтебеҙ өсөн иң дөрөҫ һәм тура юл.
Мосылман халкы өсөн Европа илләренең гаилә кору моделе бөтенләй ят. Яшьтәребез никахка ата-әсәлек вазифаһын тормышка ашыручы, туганлык ептәрен ныгытучы үтәле яуаплы социаль институт дип караган инде. Кадерле достар, артабан тапшыруыбызды Рәсәй һәм дөнья рубрикалары дәвам итәр. Уларда һез Ырымбур өлкәһе Һарыкташ районынан һәм Силәбе калаһынан әзерләнгән язмалар карарһығыз. Скайп аша әңгәмәгә Даниянан Гүзәл Сафа кызы Токареваны сакырабыз. Безнең менән бергә булыгыз. Программабызды Рәсәй рубрикаһы дәвам итә. Магнитогорск башкортлары нисек яшәй? Кала мөхитендә уларның мәдәниятен һаклау шартлары бармы? Артабанғы язмабызда һүз ошо хакта булыр. Туган телем, туган еремдә, яңгыраһа мәңгә ер булып, һич үкенмәс сине күремдә, ятканда ла кара ер булып. Арыслан Газизов Рәми Гариповтың ижадын бик ярата. Күп шигырьләрен яттан белә. Ул Силәбеләге бердән-бер башкорт классы укучысы. Был класс 2006 елда 24-нче кала мәктәбендә Рәйсә Абдуллинаның тырышлыгы белән асыла. Безнең ният бары елда bir sınıf asırğa. Sınıf basıp bulmanı, ikincisi bir yıl mana 24 bala yığıyıq, ikincisi yılı 14 güne buldu. Şundan sonra bizge sınıf basmanılar. Evet dep ayttılar ballar. Üçüncü yıl тоже 14 bala geldi. Bizge ballardı getirdiler даже ikinci rayondan tilep, bizden başka tilini okurga, öğrenirge. Şundan sonra sınıfta asmağaz, başka tili bulmağaz. Үзләренең балларын алып кайткан халыкта булды. Минем атайым, әсәем башкорт. Мин дә башкорт. Башкорт телендә кирәк белергә, авызда сөйләшергә. Картнайман, олатайман. Был класста балалар укырга, дөрес итеп язарга, башкортча матур итеп һөйләшергә өйрәнә. Тик аралашу мөхите булмаганлыктан уңыштар да төрлесе. Хамагыз, минем исемем Фанил. Мин 6-нчы сыйныфта укыйм. Без сыйныфта бик тату. Без сыйныфта мероприятияларда катнашабыз. Аднаһына 2 генә сәгать эчендә тәрән белем бирү мөмкин түгел, әмма онда бала күңеленә халык, милләт белән бәйле тәүге горурлык хисләре халына. Башкорт классынан тиҫтәнән ашу бала Курай түңәрәгенә йөрөй. Яшь курайсылар кала фестивалендә катнаша. Спорт белән шөгыльләнү мөмкинлеге лә бар. Вот через национальный вид спорта мы обязательно вернемся к нашей национальной духовности. Это то, чем занимались наши предки, наши деды, прадеды, наши отцы. Милли көрәш менән шөгыльләнергә теләүче яшь спортчыларга быел көрәш келәмдәре тапшырылды. Силәбе өлкә башкортлары рәисе, өлкәнең көрәш федерациясе президенты Марис Юсупов белән башкорт классының багучысы Наил Хайруллин был спорт төрен үстерүгә күп тырышлык һала. Желание открыть здесь секцию борьбы «Кураж», конечно, возникло с тем, что все-таки это часть национальной культуры башкир. По уровню развития, скажем так, вот выше, чем остальные. Почему? Потому что с ними вот такая планомерная работа ведется, и, соответственно, возникла необходимость и привлечение к спорту, потому что ребята стали очень активными и, скажем так, направить в нужное русло вот эту энергию, в позитивное русло, вот понадобилось открыть такую секцию. Силәбе калаһында балаларга башкорт телен өйрәтү теләге ни тиклем генә зур булмаган. Был мәсьәләне хәл итү өлкә һәм кала хакимияте, шулай ук милли интеллигенцияның ярдәменнән башка мөмкин түгел. Яйык елгаһы борындан Казак һәм башкорт ерләренең сиктәре булып һанала. Батшабикә Анна Ивановна 1735 елгы Ырымбур экспедицияһы тураһындагы карары менән Ырымбур сик һыдыгын һәм Ырымбур калаһын төзү гамәлдә рус дәүләтенең сиктәрен рәсмиләштерү һәм ныгыту булып торган. Ә инде 20-нче буатта башкорт биләмәләре тагыла бүлгеләнә.
Урал таударының далага кушылган ердәрендә яткан башкорт авылдарын Ырымбур өлкәһенә кушалар. Өлкәнең Куандык, Төйлегән, Харыкташ райондары тарихында шул вакыйгалар сагыла. Харыкташ районында бүген тистәгә якын башкорт авылы исәпләнә. Уларның күбеһе хәзер төрле милләт халкы яшәгән катнаш авылларга әйләнгән. Кабан авылы ла вакытында саф башкорт авылы булган. Безнең Кабан авылы бик нык борынгы инде, өлкән буын картлары, аксакаллар әйтүе буенча 400-дән арта инде 500-гә барып тоташа. Төп урыны булган иде. Урас күле янда Сакмарның уң ягында утырганнар инде. Кабан башкортлары Бүрзән Кепшәк ыруыннан инде. Аларны Сакмар су батыра башлаганда, алар соңрак 19-нчы буутның башларында күчеп үскәрәк шушы хәзерге Кабанның урынына күчеп утырганнар инде. Яйкин менә безне тау, борынгы тау инде. Беренче документлар әйтүлү буенча 1798 елга барып тоташа. Кабан башкортлары бит инде элек башкортлары алар күмү эшләгәннәр, күп мал-туар тотканнар. Шунда яланда кырда үзләренең малларын иткәндә өстән башкортлар карап ятканнар. Кайда аларның маллары йөри инде. Харыкташ районы Бөрьян, Үсәргән, Кыпсак кабиләһе башкортлары төяге. Улар Солтанбай, Карагужа, Ырыскол, Һунарсы, Колсан, Райман, Аскар, Биктемир, Кабан авылдарына таралып утырган. Шул авылдарның береһендә Һунарсыла гына башкорт теле укытыла. Димәк, калган авыл башкортлары яйлап ассимиляциялана. Кабанда ла шулай. Яшьтәрнең теле татарлаша. Сакмарның теге ягында яшиләр, без бит инде уң ягында, сол ягында яшиләр урыс авыллар күбрәк төзелгән инде. Аларны редут дип әйткәндә, укрепление. Неплюев данлыклы губернатор беренче Оренбур өлкәсенең кушуы буенча, Екатерина кушуы буенча, вторая кушуы буенча вдоль правого берега, по левому берегу саларга кушкан инде. Редутлар, авыллар, Вәдут авыллары, Черный Отрог авылы инде, казаклар, Нагай татарлары, менә Кондоровка, Кондорау авылы дип әйтәләр. Кабан үз заманының мәгариф үҙәге була. Төбәктә иң тәүге мәктәптәрҙең береһе лә Кабанда асыла. Безнең авылда 1916-17 еллар буйлап инде 2 ел подряд краткосрочный педагогик яйгы курслар үткән. Аларның директоры булган башкорт халкында татар халкының күренекле просветительницасы кешесе инде Багапстан ханым Мукминова. Аны инде Башкортстан якларында да бик яхшы беләләр. Ул безнең авылның нык абруен, дәрәҗәсен күтәргән, бөтен Россия каласыннан, төрле төбәкләреннән инде Россиянең Крым, Кавказ, Средняя Азия, даже за рубеждан инде китайский маньчжурийдан яшь мөгаллим кызлары укырга килгәннәр, белем алырга инде. Ул курсларда булган Татарстанның, Башкортстанның күренекле шәхесләре Риза Фахретдинов, муфти, бит булган главный муфти России, аннан соң Фатих Карими. Авылда бүген Кабан карттың өс улынан таралган Солтан Гожиндар, Алтын Суриндар, Юл Суриндар, төп нәселдәр. Өсән картның булган Бик Булатныкы булган 3 улы. Кабан карт, Биктемир, Карабатыр инде легенда әйтүе буенча. Шул Кабан карт документлар раслау буенча, әйтүе буенча инде барып еттім, төштім инде 1626 елга кадәр инде. Мин Кабан авылының тарихы белән бик нык шөгыльләнәм, бик нык горурланам. Безнең авылның тарихы нык бай. Үземнең ыру белән нык горурланам инде. Ул данлыклы ыру булган инде нәсел. 15-нче буатка тиклем документтар менән расланган шәҗәрәләре булган Кабан башкортлары киләсәктә лә үзләренең сыгышын онытмас дип өметләнәбез.
достар, программабыз артабан дөнья башкортлары тормышын байкай. Хәзер Данияла яшәүче милләттәшебез Гүзәл Сафа кызы Токарева менән Skype аша әңгәмә тәкъдим итәбез. Һаумыһыгыз. Я очень рада, что ваша передача обращает внимание на тех башкир, которые уехали в другую страну или работают в других странах. Үзегез турында һөйләп китегез әле. Кайда тудыгыз, кайда укыдыгыз? Я родилась в Уфе, в столице Башкирии, в сотой школе, училась в сотой школе. Дедушка у меня был переводчиком с татарского на арабский язык. И в свое время он был директором школы в Башкирии. Вот мама у меня педагог, папа работал директором предприятия. Вот. Я сама училась в сотой школе и закончила авиационный Уфимский институт. Уехать в Данию мечта возникла не сразу. Сначала я посетила эту страну как турист, а потом вышла замуж, счастлива в браке, у меня взрослая дочь, люблю свою взрослую дочь и решила остаться. Әле нимәләр менән шөгыльләнәһегез? В свободное время меня интересует такой раздел психологии, называется гипноз. И я практикую здесь гипноз среди моих друзей, кто меня знает, а даже кто меня не знает. Вот. И действительно это интересный раздел психологии, где люди могут за короткий срок решать свои проблемы и находить вопросы. Һездә ниндәй байрамдар узгарыла? Дания халкы менән башкорт халкы охшашмы? Праздников здесь очень много. Здесь культура очень-очень развита, мероприятия культурные очень развиты. Праздник Рождество. Рождество справляют только до Нового года. Этот флаг, датский флаг, называется Даннеброу. И этот флаг, его используют везде, и на дне рождения, и вешают на елках, когда Рождество. И если когда на днях рождения, например, торты, они просто вставят маленькие такие флажки в тортики. И я, например, вчера была в фитнес-клубе, они развешивают как гирлянды вот этот флаг. Его используют везде. Сит телде өйрәнү авыр булманымы? Сит илгә өйрәнеп китү дә еңел булмагандыр. Мне помогал муж учить язык. И мы вообще, когда у меня дочке тогда было 11 лет, мы вдвоем учили. Я в своей школе, языковой школе училась, она в своей школе для детишек, для учеников. А потом мы домой приходили, вместе делали уроки, выходили на улицу, разговаривали с людьми, в бассейн ходили, на велосипеде катались. Просто на улице тоже учишь язык, и я считаю, это действительно интересно учить язык. Может быть, это мне как раз досталось по наследству от моего дедушки, может быть, кто его знает. Вот. Я люблю учить языки, это так здорово. Башкортостан халкына ниндәй теләктәр теләрнегез? Улыбайтесь почаще. У вас столько много возможностей. Вы, может быть, чуть-чуть только о себе знаете, но у вас столько много выбора, столько много возможностей. Верьте себе и улыбайтесь почаще. Безнең менән бәйләнешкә инеп, йылы әңгәмә корганыгыз өчен зур рәхмәт һезгә. Һау булыгыз. Хөрмәтле тамашасылар, ошының менән тапшырыбыз тамам. Тәкъдимдәрегез, теләктәрегез булһа, rpp@tv һызык электрон яшнигенә язып, Өфеләге 251 73 92 телефонына, шулай ук башкортлар һызык tv дигән Skype адресына шылтыратып, безнең менән бәйләнешкә инегез. Мин Динар Әхмәтова һезнең менән киләһе атнага тиклем хушлашам. Һау булыгыз.